Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Allah Ta'alaның рахматы белән Рамазан айына аяк басабыз. Ураза айы, таравихлар айы, ифтарлар айы, сахарлар айы. Allah Ta'alaның рәхмәте безгә якынайган ай. Һәм әлбәттә бу айда шушы айга гына махсус булган бер гамәл гыйбадат намазның бер төре дип әйтик, ул да булса таравих намазлары. Ясту намазыннан соң, инде ясту намазының фарзын, сөннәтен укыганнан соң, җәмәгать белән бергә таравих намазларын кылу сөннәт булып тора. Шушы таравих намазы Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям заманнан бүгенге көнгә кадәр кылынып барыла. Һәм Расул Әкрәм алейхиссалату вассалам инде беренче таравих намазларын укыган вакытта җәмәгать белән укыган булса да, ләкин соңыннан кайбер көннәрне үзе аерым укый иде дип әйтелә. Ни өчен шулай булды соң дигәндә, Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям шундый сүзләр әйтә: "Мин үземнең өммәтем өчен шушы намазны фарыз булыр дип курыктым, һәм шуннан куркып, үзем аерым укый башладым" дип әйтте. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям бу дөньяны калдырганнан соң, Умар ибн Хаттаб радиллаһу анху заманында халифа булган вакытында инде шундый фикергә килә. Бөтен җәмәгать белән таравихларны Рамазан айының башыннан алып ахырына хәтле шундый рәвештә башкарырга. Ягъни җәмәгать белән. Һәм шуңа күрә дә җәмәгать белән таравих намазларын башкару әлбәттә безнең өчен сөннәт булып тора. Чөнки Расул Әкрәм алейхиссалату вассалам безгә шундый сүзләр әйтеп калдырган: "Сөннәтемә ябышыгыз. Минем сөннәтем һәм дүрт халифаның сөннәтенә." Ягъни Абу Бакр ас-Сиддиқ, Умар ибн Хаттаб, Осман ибн Гаффан һәм Гали аль-Муртаза ридвануллаһи алейһим аҗмагин. Аларның сөннәтенә ябышуыбыз безнең өчен шулай ук туры юлны күрсәтә. Һәм әлбәттә җәмәгать белән таравих намазын уку ул да булса мәчетләрдә башкарыла. Бүген көндә әлхәмдүлилләh мәчетләребез ачык, таравих намазларына йөрергә мөмкинлегебез бар. Һәм әлбәттә шушы вакытта искә төшергә тиешле төшенчә ул да булса мәчет әдәбе. Чөнки шушы Рамазан аенда көн сайын таравих намазларын йөрергә тырышып, көн сайын Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешергә инде омтылып йөрсәк, әлбәттә хәерле булыр. Ләкин шушы әдәпне сакласак, безнең өчен әҗр савап тагын да югарырак күтәрелер. Чөнки Рамазан аендагы эшләнгән изгелекләрнең дәрәҗәсе күтәрелгән турында, аларның савабы арткан турында инде без сезнең белән әлбәттә беләбез. Шуңа күрә мәчет әдәбен сакласак, бик тә яхшы булыр. Мәчет әдәбен саклап, мәчеткә беренче тапкыр килүчеләр өчен бер хәерле үрнәк күрсәтсәк, бездән тагын да әҗр савапларның артуы инде күренеп торыр. Шулай ук таравих намазы турында әйткәч, әлбәттә без искә төшергә тиеш. Таравих намазы шушы ясту намазының 2 рәкать сөннәтеннән соң җәмәгать белән 20 рәкать иттереп укыла. 20 рәкать әлбәттә аерылып. Яисә 2-шәр, яисә 4-шәр рәкать иттереп укып куябыз. Шунлай инде 2 рәкатын яисә 4 рәкатын укыганнан соң үзенә карата бер ял итү. Шушы таравих дигән сүздә ял итү дигәнне аңлата. Нинди рәвештә ял итәбез? Әлбәттә үзенең бер тәртибе бар. Тәсбихләр әйтеп, Аллаһ Субханаһу Тәгаләгә мактау сүзләр әйтеп, салаватлар әйтеп. Безнең җирлектә инде әлбәттә танылган һәм кабул ителгән бер тәсбих ул да булса аны Субхана зил мульки вал малакут дип беләбез. Шуны көйләп укый беләбез икән, бергә кушылып җәмәгать белән укысак бик тә хәерле. Инде шушы тәсбихне белмәсәк, инде вакытыбыз бар. 30 көн рәвешендә шушы тәсбихләрне өйрәнергә бер мөмкинлек һәм инде бергәләшеп, кушылып җәмәгать белән шушы тәсбихләрне әйтергә бер мөмкинлек, бер форсат бар. Шуларның белән кулланып калыйк. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешергә бер мөмкинлек, бер форсат. Раббыбызны мактап, Раббыбызны тәсбих кылып, зикр тәсбихләр әйтеп, Раббыбызны аллыйбыз. Чөнки бу мәсьәләдә Аллаһ Субханаһу Тәгалә үзе дә безгә әйтә. Коръәни Кәрим аятлары аша: "Фазкуруни азкуркум" ди. Мине искә алыгыз, мине зикр кылыгыз, мин дә сезне исемнән чыгармам ди. Нинди рәвештә? Үзенең рәхмәтен ирештереп, безгә инде дуаларыбызны, гамәл гыйбатларыбызны кабул итүе белән искә алыр. Мәчетнең әдәпләреннән саналган инде беренче әдәп ул да булса, мәчеткә килгән вакытта чиста, пөхтә, матур рәвештә килү. Хәтта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Коръәни Кәримдә дә безгә әйтә: "Мәчеткә килгән вакытта зиннәтләнегез, матур киемнәр киеп килегез" ди. Шушы таравих вакытларында, Рамазан аенда әлбәттә безгә бер бәйрәм булган ай вакытында матур киемнәр белән килеп йөрсәк, бик тә хәерле булыр.
чиста, пөхтә, тәһарәтле килеш килсәк, бик тә хәерле булыр. Һәм әлбәттә мәчеткә кергән вакытта үзенең бер кечкенә генә әдәбе, ул да булса уң аяк белән кереп, бер дуга кылып кую. Аллаһумма фтахли абуабур рахматик. Я Раббым, үзеңнең рәхмәт ишекләреңне безгә ачып җибәр дип сорау. Әлбәттә, бу кечкенә генә сөннәтләрне сакласак, шушы кечкенә генә сөннәтләрне булдырсак, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешергә бер адым ясаган булырбыз. Шуннан соң әлбәттә тагын бер төшенчә ул да булса, шушы мәчетнең эчендәге әдәпләребез. Мәчет эченә ни өчен керәбез? Мәчеткә ни өчен барабыз дигән сорау белән үзебезгә инде әлбәттә бу сорауны бирергә тиеш булырбыз. Шушы сорау белән соралып, үзебезгә җавапны табып куярга тиеш булырбыз. Ни өчен мәчеткә киләбез? Иң беренче булып, иң беренче максатыбыз, иң беренче шушы ниятебез ул да булса Аллаһ Тәгаләгә гамәл гыйбадәт кылу. Хәтта мәчет сүзе дә, мәсҗид сүзе дә үзенең ишенә шушы сүзне киткән. Сәҗдә сүзе. Сәҗдә кыла торган урын. Аллаһ Тәгаләгә гамәл гыйбадәт кыла торган урын. Һәм шулай булгач, әлбәттә, мәчеткә килгәч, төрле дөньяви эшләрдән арынып торырга тиеш булырбыз. Хәтта инде ана Рамазан аена гына махсус булган игътикаф бер гамәл гыйбадәтен башкарган рәвештә булып саналырбыз. Дөньяви эшләрне калдырып, телефоннарыбызны, кешеләр белән аралашуны туктатып торып, фақат гамәл гыйбадәт белән, фақат шушы Рамазан аеның инде мүбарәк булган изгелекләре белән кулланып, гамәл гыйбадәтләрне башкарган вакытта Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешербез. Килдек икән, мәчеткә иртәрәк килеп утырсак, нәфил намазлары укырга мөмкинлек бар. Нәфил намазлары укыган булсак, тәхлил, тәсбих, салават әйтергә бер дигән, менә дигән бер мөмкинлек. Мәчетләрдә вагаз сөйләнсә, шушы вагазны тыңлап утыруыбыз шулай ук гамәл гыйбадәттән язылыр. Кайсы вакытта шушы инде тик кенә утыруыбыз да гамәл гыйбадәттән языласың дигәндә, ана Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның әдәбен сакласак. Расул Әкрәм алейһиссалату вассалам шундый сүзләр әйтеп калдырды. Мин кул ди, Аллаһ Тәгаләнең хакыйкый рәвештә булган кулы, һәм мин үземнең тормышымны кул сыман алып барам. Кул сыман утырам, кул сыман ашыйм, һәм менә кул сыман утырам дигән сүзне без игътибар итәргә тиеш. Ничек кул сыман утыруыбыз? Әт-тахиyyәттә йөзебезне Мәсҗидул Харам, Кәгъбәтуллаһка юнәлтеп утыруыбыз безнең өчен гамәл гыйбадәт дәрәҗәсендә дә язылып куелырга мөмкин. Бу сөннәтне без онытмаска тиеш. Шулай ук мәчеттә әдәпне саклап, тавыш күтәрмичә, әкрен генә сөйләшүебез шулай хәерле булыр. Шушы сөннәтләрне, шушы әдәпләрне сакласак, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешер өчен, ана тагын шушы әдәпләребезне өстәп куйган булырбыз. Һәм Рамазан аеның фурсаты белән кулланган булырбыз. Шулай ук әлбәттә, Рамазан аенда ахшам намазлары алдыннан әлбәттә авыз ачу урыннары да булырга мөмкин. Ягъни бер җимеш белән яисә бер су белән инде авыз ачып куярга мөмкинлек булырга мөмкин. Шушы инде урыннарда әлбәттә без шулай ук әдәпне, чисталыкны карарга тиеш булырбыз. Шушы су бутылкаларын, шушы су стаканнарын, җимешләрне таратмыйча, түкмичә, чәчмичә, матур гына рәвештә куллансак, әлбәттә хәерле булыр. Бу мәчетләргә беренче тапкыр, яисә икенче тапкыр килгән кешеләр өчен бер хәерле үрнәк тә күрсәткән булырбыз. Чөнки алар безгә карап, мәчетләргә даими рәвештә йөрүчеләргә карап, үзенә карата бер нәтиҗә ясап куялар. Мөэмин мөселманнар нинди рәвештә үзләренең тормышларын алып барган күреп, шуның белән нәтиҗә ясыйлар һәм үзләренә инде ислам дине турында уй фикерләрен барлап куялар. Әлбәттә, без бу мәсьәләдә уйланырга тиеш. Үзебезне әдәпле рәвештә тотып, мәчеттә булырга, мәчеттәге гамәл гыйбадәтләребезне үтәп, Раббыбызның ризалыгына ирешергә тиешбез. Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы Рамазан айларын хәерле рәвештә үткәреп, Раббыбызның ризалыгына ирешергә насыйп эйләсен. Таравих намазларын, гамәл гыйбадәтләребезне җиренә җиткереп үтәргә насыйп итсен. Раббана атина фид дунья хасанату ва фил ахирати хасанату ва қина азабан нар. Аллаһу